Вышел перевод на татарский, перевод Флёры Тархановой. Авторы Гүзәл Яхина яңа басманы берничә көнлек Мәскәүдә күргәзмәгә алып баргач тәүге тапкыр кулына ала. Бүген ул Казанга килде. Беренче романы моның кадәр үк уңыш казаныр дип өметләнмәгән була. Когда едешь в метро и видишь, что кто-то читает... Метрода барганда халыкның укыганын күрәм, күңелгә рәхәт булып китә. Рус телендә төп нөсхәсе чыкканнан соң 12 айдан татарчасы чыкты. Аны мәрхүм Флёра Тарханова 1 ай эчендә тәрҗемә итте. Бик тырышып эшләде. Рәхмәт аңа. 500-дән артык китабы сатылган. Бу берничә көн эчендә генә дә. Зөләйха күзләрен ача әсәрен Татарстан китап нәшриятендә иң тиз сатылып бетүче басма диләр. Рус телендә язылган роман беренче булып татар теленә тәрҗемә ителә. 4 ел элек басылып та чыга. Ул чакта 1000 данә күз ачып йомганчы тарала һәм бик күпләргә җитми калганы ачыклана. Төрле мөрәҗәгатьләр килә башлады. Ник чыгармыйсыз, чыгарыгыз. Хәтта бер мөрәҗәгатьтә, хәтта бер китапны 30 000 сумга сатып алырга да тәкъдим ясаган кешеләр дә булды. Шундый шуларны искә тотып, без бүген инде менә яңа өстәмә тираж белән бу китапны чыгарырга булдык. Бу юлы 2000 данә итәләр. Сатуга караганда анысы да кибет киштәләрендә озак тормаска охшаган. Китап җомга көнне басылып чыга. Аның бер өлеше менә төргәкләрдә Татарстан китап нәшриятының саклау бүлмәсендә тора. Бер өлеше инде сату нокталарына киткән һәм җомгадан бүгенгә кадәр 500 данә сатылып та беткән. Татар теленә беренче тәрҗемә булса, аннан соң китап 33 телдә басылып чыга. Фин, француз, инглиз, немец, хәтта Кытай, фарсыча да нәшр ителгән. Якын арада япон, корей телендә басылырга тиеш. Фирүзә Мәҗитова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы.